Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban, hem muhabbet yesi bulgan Allah ismi bilen, ihtibarınızga bütün Dünya Tatarları Kongresi'nin Başkırsistan vekilligi, hem Başkırsistan Tatarları Milli Medeni Avtonomiyasının Balkış Televizyon Programmasının bugünge çıkarılışın takdim itebiz. Bugünge içtimai, dini, büyük İslam talimatına bağışlangan tapşırığımızda sizlerge sünnet hakkında bir kızıklı maklumatlar beyan iteşek biz. Üzerizge maklum, sünnet kelimesi bu söz tırmış kün kürüşümüzde bir king duralgan. Sünnet demek ol dinin asılı nigizinin şığınağıdır. Sünnet ol Süyüklü Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin buyruklarıdır. Gümümen sünnet sözü Arap dilinde bir kub mağanalarga iye. Sünnet sözlükte ol yol, kanun, Peygamberlerimizin emirleri degen sözge kiledir. Süyüklü Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ınıtıla başlayan bir sünnetimini maydanına çıkarışıga 100 şahit sevabı yazar mın deyip buyurgan hadis şerifine dayanganda Süyüklü Peygamberimizin bu bizning için en büyük hem mühim bir miraslarındandır. Gaziz ve gazametli cemaat, bugün mıhtabar şahslarımız rubrikasında bizde konakta Ufa şehri, gim klinika hizmetkarı, yukarı kvalifikasyalı vrac, urolog, Rauf ulu Ramil Magasumov. Hoş geldiniz bizden stüdyomuzga. Ramil Raufovich, ayı, mına tırmış kün kürüşümüzde bir mühim uran olgan sünnet, balalarını sünnetke koyu. Orta yaştakiler, hatta ülken yaştaki kişilerin de sünnetke koyu ihtiyacı dünyamızda var. Elbette balalarını sünnetke koyu, ol peygamberlerimizden kalan bir işaret, Müslümanlık bildesi deyip de kabul etmemiz. Mine siz bu işinin stazı, zor, yukarı bilgisi olarak sünnetinin tırmışkın görüşümüzdeki ehemmiyeti hakkına bir neşe fikrinizini eytseğiz idi. Elbette sünnet ol ir balalarının gavret ışındağı tiri katlamın. Yaki halkımızın ağız cihörlerinde eytkense kamış başındağı gülfesin kisip alu demektir. Bu elbette kişinin selametliğine bir unay yığıntı yası. Şuna göre Müslümanlarına tügül. Meselen Yahudiler de üzlerinin balalarının tuğaçtın cidinci gününü onlar sünnetke koyalar iken hem şuna göre Avrupa hem Amerika'da da selametliklerin saklau için üzlerin hem balaların sünnetke koyalar. Ramil Raufovich, sünnet hakkında münessiz personal tip fikir üyeleri, belgeçler bunu da halkımızga iriştirseniz idi. Sevinçsiz iptaşlar. Әйе, шул операция бізне ұшала как циркунцизия. Элек шул операция ясадылар мешәттә бит. Хәзер мешәттә ясадылар. Әйе, хәзер ясылар больницаларда. Ну, шул шир ул ширдә не назовешь. Казалось бы, мусульманларда ул по религиозным соображениям ясала, но шу операция ул по гигиеническим соображениям, ул урусларгада, татарларгада, ул... Демек, сүннетка кую, ана қарап шахитан дейлер, хам дини күзліктен, хам дуньяви ғилми күзліктен де керек. Айе, конечно. Ул профилактика даже онкопатологии хатынларга снижается риск появления патологии. Поэтому
ким ясаган шул сүннәт операциясын аларның хатынларының рак шәйке матки әзәйә. Димәк, хирургларның, уролог врачларның мәгълүматларына караганда, димәк, сүннәткә куелган ир балаларның гаурәтләрендә канцер, яман шиш һәм хатын-кызларның аналык юлларындагы яман шиш азрак була һәм ул аңардан саклый. Айе, айе. И осложнение бик күп була, особенно теге сахарный диабетларда, либо какие-то воспалительные заболевания даландар. Происходит сужение крайней плоти. Рамир Ауфович, бу сүннәткә кую кайсахтына еш кына мәҗбүри. Мәсәлән, төрле ширеләр аркасында, мәсәлән, шикәр шире аркасында. Әйе. Гаурәттәге тире катламы теге спайка диләр инде. Ябышуы мөмкин. Димәк, аның ул җайсызлык китерә төрле-төрле вакытларда дигәндәй. Димәк, бу мәҗбүри. Бу теге по медицинским показаниям диләр бит инде. Әйе. Балаларга ул балаларга ни сәбәптән куела? 5-7 тугыз яш самый оптимальныйдыр. Ну, бер әйе. Еш яшта можно, конечно, тоже, но вот бер бишка хадаре карарга кирәк, потому что ну бик бәләкәй бала операция ясарга. Шуңа димәк, сөннәткә куюны балаларның билдәле бер яше юк. Аны гырыф хадатларга күрә. Кемдер 3-нче көнне кайды, бер милләтләрдә 7-нче көнне, ә шулай да күп риваятларга караганда, сөннәткә куюның иң яхшы вакыты шул 5 яшьтән 12 яшьләргә дип әйтәләр инде. Моның әлбәттә мәгънәви кеше дә барды дип уйлыйм, чөнки сабый 3 яшьтә 7 3 көндә 7 көндә сөннәт куелса, ул аны белмей, аңламый, ул шулай туган дип уйлый. Ләкин 5 яшьтән соң бала үзенең менә шулай туган, һәм менә хәзер өлкәннәр башкалар башкача күренә аларныкы дип фикерли. Димәк, бу аңа бер хәтер тартмасына бер фикер сала. Бу, димәк, мөселманлыктың да пәйгамбәрләрдән калган бер сөннәтнең ишараты икәнен дә аңлый башлый, дип уйлыйбыз инде. Рамир Ауфович, менә сез көн сайын хирург пышагын кулыгызга тотасыз. Әйтегез әле, менә бу сөннәткә куюның күбрәк, элек күбрәк име, мәсәлән, әле ул алар сөннәткә куюлу күбәя башладымы, менә аның сәбәпләрен нидә дип уйлыйсыз? Сез әйтәсез, менә хәзер сөннәткә килүчеләр бихисап күп дисез. Менә ни белән бәйлисез? Мин бүгенге вакытта уже по медицинским показаниям күбрәк. Бик күбрәк уже, ну, бер, наверное, бер 10 ел уже бардыр. Бер, наверное, экология все-таки, экология, питание, дар, виноват. Шунда йонтлар бар. Әйе. Рәхмәт үзегезгә, газиз кардәшләр. Бүген мәхтәбер шәхсләребез рубрикасында бездә кунакта Уфа шәһәре ГИМ клиника сының югары квалификацияле врач урологы Рауф улы Рамил Магасумов. Газиз кардәшләр, әлбәттә хитан яки сөннәткә кую аның тарихы да бик иске заманнардан килә. Ул пайгамбәрлек галәмәте дә. Хәбәрегез булсын ки, тарих төпкелләрендә, пайгамбәрләр тарихында шундый мәгълүматлар бар. Бөтен пайгамбәрләр дә җир йөзенә сөннәтле булып туганнар. Гомумән, әлеге заманда да 100-5% кешеләр сөннәтле булып туалар. Ә шулай да бик күп хәдис шәрифләргә караганда, Ибраһим алейхиссәләм сөннәтсез булып дөньяга килә. Һәм ул үзен 80 яшендә үз-үзен сөннәткә куя. Ә инде аның улы Исмагыль алейхиссәләмне 13 яшендә сөннәткә куялар. Инде сөйкле пәйгамбәрбез хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәләмнең оныкларын Хәсән һәм Хөсәйнне туганнан соң 7-нче көнендә сөннәткә куялар. Димәк,
сүннәтле булу, балаларны сүннәткә кую, ул кешелек дөньясының иң өстене булган һәм кешелек дөньясының баш тоҗы дәрәҗәлесе булган пайгамбәрбез хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сүннәтедер, нәсихәтедер. Хөрмәтле вә гызәтле Рауф улы Рамил әле җанаплары, менә сүннәткә куюның бик күп ысуллары бар. Тарих төпкелләреннән килгән, безнең сабый чакта аны сүннәтче бабай эшләр иде. Хәзер яңа ысуллар, яңа тәртипләр, хәтта без сүннәтче бабай килер алдыннан шундый шигырьләр укый торган идек. Кидем шитек башымда түбәтәй, һеч бер кемгә эшләмәдем бер нинди начарлык. Бүгенге заман, заманча сүннәткә куюның нинди ысуллары, нинди методлары бар, шуларны да бәян итегезче. Методы, как правило, их несколько, но в основном они комбинируются с использованием лазера на сегодняшний день, то есть все вот эти сосудики коагулируем обязательно. А метод разреза, это не так принципиально важно, все равно заживает одинаково. За исключением, есть современные методы, но в Уфе у нас их, по-моему, нет. Они с помощью аппаратуры, то есть просто срезается там, и сразу же коагулируется, и сразу же шовчики накладываются. Бу лазер ысулы белән дә файдаланалдамы? Лазером мы все работаем, да. То есть вот эти разрезы, вот эти вот коагуляции, то есть сосуды ловим, чтобы не кровило. Әйтегез әле, менә сез кай вакыт, нинди вакытта балаларны сүннәткә куясыз? Ни вакытта сез дигән наркоз белән, ә кайсы вакытта сез наркозсыз гына ясыйсыз? До 18 лет положено всем наркоз, а потом по желанию. Пациентам, если желает, то наркоз болезнь. Әйтегіз әлі, мына сізге сүннәткә кергә теләшүләр, нинди анализлар, нәрсәләр әзерләргә тиеш, иң башта сізге шалтыратырга тиешләрме? Башта алар на прием приходит, коробыс, в каком объеме эту операцию нужно делать, нету ли там укорочения уздечки, то есть пластику уздечки иногда приходится делать. Анализлар, да, общие анализы, анализ крови, мочи, анализы, вот которые все на операцию делаются, шул анализлар, ясыбыз. Рамил Рауфович, димәк, безне тыңлаучылар, сабыйларын, балаларын сүннәткә утыртырга теләсәләр, безнең ихлас мәчетебезгә шалтыратсалар, без аларның исемлекләрен тесеп, сезгә бирсәк, бу эш алга китәчәк, шулаймы? Операцию можно сделать в любом возрасте, поэтому, в принципе, пусть приходят и прооперируем. Белякешек тогда, зурларны да. То есть ограничений нету здесь. И 80 лет можно прооперировать. Поэтому пусть не боятся. В принципе, операция такая несложная. Все врачи владеют, кто оперирует. Димәк, балаларыбызның қырыштай сәләмәтлеге, келешәктә ватан өчен, милләт һәм дин исламият өчен ғәйрәтле булып җитешүләре хакына. Балаларның сүннәткә кую, димәк, ул һәм дини, һәм тибби яки медицина күрсәтүе буенча да бик мөһим мәсьәлә. Сезләргә, ватаныбыз балаларына, сабыйларыгызны сүннәткә куйдырыгыз. Бу ата-ананың, аларның вакыты булмаса карт-әти-карт-әниләрнең, туганнарының мөкаддәс вазифасыдыр. Без сезләрне ихлас мәчетебезгә мөрәҗәгать итүегезне һәр вакыт көтәбез, һәм бу сүннәткә кую Уфабызның данлыклы бер ем клиникасында гамәлгә куелачак. Мөрәҗәгать итегез. Без сезнең белән. Бүгенге программабыз шуның белән ахырына якынлашты. Безләргә килегез, безләргә мөрәҗәгать итегез. Ихлас мәчете сезләрне көтә. Исән, имен булыйк туганнар.